يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Bir tabın артында milli canlı яшьләр белән татар зыялылары ифтар мәҗлесенә укучылар, студентлар, аксакаллар, педагоглар чакырыла. Хәйрия кичәсен оештыручы Рөстәм Ямали фикеренчә, мондый очрашулар яхшы тәрбияви чарасы булып тора. Һәр елны Нижнекамскига киләбез, ифтарларга катнашабыз, авылларга монда җирибез инде. Bir 2-3 көнгә киләбез без. Абылай безнең ифтарлар инде Мәскәүдә. Безнең Мәскәүдә бар якташлар Нижнекамский яшьләре, бар Чаллы яшьләре, Казан яшьләре, менә бик актив Нижнекамский яшьләре, аларны без ифтар оештырабыз Мәскәүдә, аларны без нефтехимик хоккейга алып барабыз, концертларга алып барабыз, туганнар, дуслар булса, балалар, яшьләр Мәскәүдә, барсын да безгә җибәрегез. Maksat, иң зур максат бүген. Без бүген монда чакырдык яшьләрне, милли рухлы яшьләр, иманлы яшьләр. И шул яшьләрне без бүген таныштырабыз и дуслаштырабыз аксакаллар белән. Безнең шәһәрнең аксакаллары. Менә шулар белән аралашып, дуслашып инде бергә намаз укып, бергә ифтар үткәреп, менә шундый максат бүген. Ифтар булган 100 еллык, 200 еллык. У бит ифтар бит гомер буе 100 еллар элек тотканнарны, безнең әбиләр, бабайларны тотканнар. Шуңар инде менә шуны безнең bu яшьләргә инде шуны тапшырырга. Җәмәгать шушы таң саатыннар артында һәм дә инде пәйгамбәрбез үзе дә Рамазан ayının соңгы 10 көнлегендә юмартлыгында арттыра иде һәм дә инде үзенең гыйбадәтләрен дә күбәйттереп арттыра иде. Нәфил намазларында күп укыды, мискиннәребезгә, фәкирләребезгә, ятимнәргә күбәйттереп булышлыгында арттыра иде, садакасында арттыра иде, туганнарның хәлләрен белүдә хәмдүлләшкер. Без монда инде менә күбрәк җидек кешеләрне милли җанны, кем эш белән, хезмәт белән, татар телен соклау буенча, татар телен күтәрү буенча, татар телен монда бөтен җирдә менә күрсәтеп сөйләп инде менә мәктәпләрдә шундый менә кешеләрне җыйдык. Әлеге мәҗлесләргә җыелып без татар телен саклыйбыз. Татар халкының гыйффәтләрен саклап калабыз. Аларны әлеге буыннарга тапшырабыз. Аларны бу мәҗлесләр белән таныштырабыз. Без бүген җыелдык Сулейман кафесында, Халил кафе, барчагызга беләдер инде, бик тәмле кафе ул. Biz bugün jıyıldık татарлар белән, яшьләр белән, кем уразалар тоткан. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahus samad, lam yalid ve lam yulad ve lam yakul lahu kufuwan ahad. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ashabihi ecmaîn. Ya Rabbim, bir Allah'ım üzerine rahmetine nimet etip okılmış kalem şeriflerini, hata kimşeklerini gafu etken haldeki rahmetin ile kabullardan etsen idi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. ولاية الرفيق وقصه محمد الذي بلغته ويرزقنا شفاعة يوم القيامة إنك Татар теле соклау буенча без күбрәк эшләйбез. Татар теле ул бит сокланган инде шул мусульманство белән, хәзрәтләр белән, муллалар белән инде шулай авылда. Шуннан безнең менә һәр елны менә сез яшьләр утырасыз, сез дусларга сөйләгез, менә һәр елны безнең намазга бер йөзләгән кеше намаз укый башлый. Һәр елны безнең ифтарда катнаша башлый күп кеше инде. Менә шул безнең инде шул безне куандыра, шундый эш алып баргач инде. Вот, так что яшьләрдә тыңнагыз менә нәрсә аксакаллар әйтер. Иң беренче нәрсә әйтәсем шушыны мәҗлесне оештыручыларга мин баш иеп рәхмәт әйтәм. Исән имин генә матур гына ел сайын күрешергә насыйп булсын. Монда нәрсә әйтәсем килә, хөрмәтле милләттәшләр. Менә шулай бердәм булып, бергә булып, шушындай мәҗлесләрдә утырырга насыйп булсын. Бердәм ул нәрсәдә? Эшләгән эшләребез, әмәлләребез бөтенсе яктылыкка. Ризадин Фахриддин әйткән бит. Bütün эшләрнең, гамәлләрнең азагы хәерле булсын дип. Менә шушы хәерле булсын өчен без барыбыз да бергәләп
шушы динебезне, гырыф гадәтләребезне, телебезне сакларга тиеш.